Бу чорда теркәлгән янгыннарның күбесе коры үләнгә ут төртү белән бәйле. Камыл янып китсә, аны тиз генә сөндерәм диме? Тик чистарыннан төзекләнәм дип, бу чорда авыллары белән янучылар да булды. Bütün җирдә корылык, бер шырпы җитәмнәр, юктан гына bütün җир басу янып бетергән может. Кеше ушак якмасын менә бундай вакытта бирәк. Bütün җирдә коры, бер шырпы җитә bütün җирне яндырып бетергән. Рәхимсез ут ялкыннары гомер буе җыйган мал-мөлкәтне санаулы мизгел эчендә юкка чыгарырга сәләтле. 6 апрель көнне төнге 11ләр тирәсендә Яңа Сәфәр авылы территориясендә коры үләнгә ут капкан. 8 апрель көнне Тойгылд авылында гомер итүче бер гаиләгә дә фаҗига килде. 17 апрельдә 10 майга хәтле противопожарный режим керәчәк. Согласно постановлению правительства Республики Татарстан, шушы очракларда Müslim район хәрдәшләргә әйтәсем килә шүпләрне яндырмаска. Бүгенгәчә ел башыннан 11 янгын очрагы теркәлде. Саксыз җиргә төшкән бер шырпы, сүндерми ыргытылган тәмәке төпчеге зур фаҗигаләргә, кешеләр үлеменә китерергә мөмкин. Ихатадагы чүпне яхшылап җыеп, чүп капчыкларына тутырсаң, аны каты көн күреш калдыкларын җыю машиналары да алып китә югыйсә. Гринт оешмасы инде алып китә шүпләрне. Но безнең негабаритный грузлар бар. Негабаритный грузларга аларның инде контрактта прописан. Машинаны яллап, Ознакайга илтеп, Ознакайда үзенең пункт приемы бар. Шунда алып барсаң ярый инде. Коры үләнгә саксыз төшкән бер тәмәке төпчеге, бер шырпы зур фаҗигаләргә китерергә мөмкин. Кеше бу хакта уйлансын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.